Кремльнең көньяк чиге шушыннан үткен. Көньяк чиге. Менә бу хәзер башня атала Преображенская башня дип. Элек Казан ханлыгы чорында ул төмән. Төмән капкасы, башня. Һәм шушына теге аркага кирип китә, менә шушы белән бетәрләр Казан ханлыгы. Тегендә текле Спасский манарага текле башына текле алар Иван Грозный чорында киңәйтәләр. Бу монголларга текле Кремльнең, ягъни Казанның көньяк чиге. Таштан булган стена. 12-нче гасыр стенасы бу. 12-нче гасыр стенасы. Аның астында не бар? Вал калдыклары. Хәтергездә булса 1552-нең 2 октябрендә менә Казан егылган көнне Кол-Шәриф бит үзенең шәкертләре белән сугыша. Инде күбелеше үлеп беткәч түбәгә менеп анда сугышалар, шунда җан бирәләр инде алар. Ягъни шәкертләре булгач монда мәчете, мәдрәсәсе дә булырга тиеш. Шулайдыр, чөнки без теге тирәгә раскопны итәбез, дәвам иттерәбез формасында казыйбыз. Анда бинаның стенасы, перегородкалары сакланмаган, әмма фундаментның нигезе бар. Фундаментның нигезе таш түгел ул, әмма фундаментны салганчы, таш фундаментны салганчы казык, агач казык кагып куйганнар. Ягъни уплотнение грунта дип йөртелә инде ул, грунт нитеп китмәсен өчен аны казыклар кагып куйганнар. Менә шушындый киңлектә ул, һәм ул бик матур булып бара, менә туп-туры булып бара. Буйга борыла, ягъни 1840 елларда, 1840-ның 40-ка тикле, скорее всего даже, менә шушы бинаны салганда аны юкка чыгаралар. Шуңа тикле практически Кол-Шәриф мәчете монда була, хәрабәсе була әле. Безнең белән археологлар гына түгел, архитекторлар да бергә эшләде инде. Архитекторлар арасында реставраторлар да бар. Реставраторлар арасында Мәскәүнекеләр дә бар. Алар инде бу нәрсәне ачкач, бик матур иде бит инде монда. Просто шаккатлар моны ди. Нитеп менә шул килеш калдырырга кирәк. Ана тегендә күргәнегез бардыр, хан зираты, пиала калпак белән каплап ди. Куйсагыз, моны халык üzülмәячәк моннан дип әйттеләр. Реставрация планын үзебез ясыйбыз, һәм бушка ясыйбыз диләр. Ул бик кыйммәт, в общем. Безнең археология эшенә ул бик исәпләнә. Архитекторлар үзләренең кадерләрен беләләр, алар кыйммәт эшлиләр. Булар, значит, реставрация планын ясап бирделәр. Безнең Шәймиховны поддержать дип уйладык инде без үзебезчә. А как же? Мәчет урыны, аны күмергә ярамый, һичшиксез. Ул карады, безнең Кремльдән Помпея сарга уйлыйсыз моны ди. И все, шуның белән күмеп куйдык без моны. Ма күңелдә һаман бар. Оставить барыбер юкка чыкмады ул, юкка чыкмады. Аны яңадан күтәрергә кирәк, менә ничектер ул нәрсәне яңадан буларны алып, матур иттереп, хотя бы җир өстеннән шушылай ирак күтәреп куйсам, бик матур булыр иде ул. Һәм монда хәзерлек язып куярга була. На этом месте находилась мечеть Кол-Шарифа, историческая мечеть дип. Шуны бит эшли алмыйлар. Куркалармы? Чорт мин аңламыйм менә ул нәрсәне. Урыс тарихчылары әйтәләр, күбесе 90% өчен килмәгән. Шуның турында һәр тарихчы яза инде. Бу мәчет булган дип киләләр. Татарлар вряд-лидиләр. Архитекторлар ничек аңлата иде. Урыс мәчете, урыс ширкәве була, менә бу апсид дип йөртелә, менә бу ниләр, выступлар, полукруг. Алар ишәү. Менә уртада һәм ике якта инде выступ. Пятиапсидный практически булмый. Алар әйтәләр, аңлаталар инде менә бу ике яктагы апсиданы. Бу манара урыны булган. Манара урыны. Аны бетермәгәннәр. Иван Грозный заманында төзеп куйганнар менә шушы инде. Буларны бетермичә генә. Ягъни мәчет өстенә дип.
Kazan Kremlinde ben 13 başını bulgan, 13'nin 8'i saklangan. Beşisi yok. Beşisini de biz tapıp, kazıp çıkardık, hem şu revuşlu көтеріп koyduk. Negizin kazıdık, kayışan tüzülgenin bilip bulmaz mı iken deyip. Borunda kazılmagan idi o. Вот. Hem biz bildik. Biz bunda taptık. Mine bu kızıl kirpiçten yasalgan, o zorra. Bunda diriş yasamağanlarlar совершенно. Meşit ürün taptık biz. Han meşiti. No, ул meşitinin bir ülüşü jimirtilgen mine şu Sümbike manarası bilen. Yani meşit bulgan, ham meşiti eymi, ham meşiti. Hem mine bu Sümbike manarası anın üstüne getirip oturtulgan. Bu ülüşü jimirilgen ham meşitinin. Anda bir Котлованны күмгәннәр, опять-таки балчык рыхлый. Котлован шуқыр урынына туры килгән менә бу кишмагы. Шуңа күрә ул әкренләп монда авыша башлаган. Без шуны установить иттек. Аның төзелү вакыты әйттем бит менә строительный горизонт без таптык. Строительный горизонт 18-нче гасыр, 17-нең ахыры булырга мөмкин, 18-нең башы. Шул чордагы катламда ята. Sümbike манарасының период строительства, строительный мусор. Шунда. Ягъни мәсәлән бу һич тә Казан ханлыгы чорына карамый.